Яңалыклар чыгарылышы. Уфа Нур Татар дәүләт театрында гадәттән тыш четерекле хәл туган. Алдан хәбәр ителгәнчә, биредә тиздән гүзәллек бәйгесе уздырылачак. Әлеге конкурсның төп бүләге калфак юкка чыккан. Кызлар, ни булганын сез беләсез? Калфак юк икән, бәйге дә юк дигән сүз. Димәк, без бүләксез дә, җиңүчесез дә калабыз. Тавыш. Төрле чаралар белән әлеге карап табылган. Ул кеше нәкъ шушы кунакханәдә урнашкан. Әмма әле бер дәлил дә юк. Кызганычка каршы без аны тоткарлый алмыйбыз. Бу хәлне шишәр өчен безгә сез кирәк. Без? Әйе, сез. Мен митпанчылардан куркам. Эй, куркак булдың инде. Ни эшләргә? Мин әзер. Сез шушы кешедән нинди булса да, ничек булса да мәгълүмат алырга тиеш. Сез күмәк, ә ул бер үзе. Димәк, башладык. Так, bir bayan tura 200 ming endi. Эдилбез, сен хәзер теге егет янына бар, зиханын тарат. Ә без ашкычны алабыз да кире киләбез. Аңлашылдымы? Бар. Гафу итегез. Минем ишегем ачылмайды. Ярдәм итмәсез микән? Ярдәм итәм. Tizgine bakın. Yok. Гафу итегез. Алло? Сөйләшү буенчамы? Ярар, мин шул вакытка килеп җитәрмен. Гафу итегез, бик тәмле булды, зур рәхмәт. Мин киттем. Зур рәхмәт, күрешербез. Пока. Кызлар, кайчыгыз шәбрәк. Нәрсә? Сезгә таба бара, мин туктата алмыйм. Килә. Кызлар, качабыз, кызлар. Ярар, сөйләшенгән вакытка китереп җиткерәм.
бит шулхатлык матур. Эй, гашык булган ул ихтибар итмәгез. Хисләргә бирелә торган вакыт түгел, кызлар. Җитди булырга кирәк. Бүген әлеге объект икенче объектка нидер бирәчәк. Сезнең максат ничек булса да калфакны алып калырга. Ana kızlar kuydu. Әйдәгез сулхлайбыз калфакны. Ничек урлыйсың инде күпә көндезендә? Кайда эделес бар. Бар. Ятырнан торам. Саумысыз? Сәнмесез? Сездән ундан ни? Әйе. Кызлар, нишлисез? Ние шулай авырсың? Калфакны башка кисәң, муенсыңмы? Уф, әле, барыган нәрсәң дә шулкайтым авыр битсең. Каралы. Калфак түгел бит бу. Әйе. Хәзер нишлибез инде, кызлар? Кызлар, нишлисез ул? Әйе кызлар, нишлисез ул күпә көндез? Шаяртып тора. О, кызлар, сәлам. Нәрсә? Мине күргәч телегезне йоттыгызмы ни? Юк, сүз җитәрлек. Танышабызмы, кызлар? Мен Айдар. Галимов түгел. Просто Айдарчик. Карагыз әле, сандугач.
Leysen, bu vaqtda nindi sandug'ash? Бүтән кош исеме башка килмәде бит. Иделвис, нишлисең син? Каушадым. Уф. Гафу ит инде, мен бит каушап калдым. Ярар инде, зарары yok. Kalfaklıda, demek var bizde aklıga. Үтәсең, инде үтеп китәсең, карап калам артларыңнан, ал мине хәл итәсең. Күңелем була күзләреңнең, миңа төштә карашы, синең караш минекеннән 3-4 адым арасы. Ай-яй-яй, татар кызлары матур. Ай-яй-яй, татар кызлары матур. Ай-яй-яй, татар кызлары матур. Ай-яй-яй, татар кызлары матур. Ничек татар кызы, миңа гына әйт әле. Берәүгә дә әйтмәс идем, әйтеп кенә үт әле. Елмай әле зинһар, елмай, бер елмайсаң шул җитәр. Сихерләнгән мәхәббәтем ияреп сиңа китәр. Ай-яй-яй, татар кызлары матур. Ай-яй-яй, татар кызлары матур. Ай-яй-яй, татар кызлары матур. Ай-яй-яй, татар кызлары матур. Үтәсең, инде үтеп китәсең, карап калам артларыңнан, ал мине хәл итәсең. Кулып җитеп әйтим микән, югып кәлер ярамас. Мин яратам сине дисәм, бәлки мине яратмас. Ай-яй-яй, татар кызлары матур. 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 Ай-яй-яй, татар кызлары матур.